Башкорт теленән региональ диктант яду акциясына күгәрсендәр дә әүдем кушылдылар. Сарала райондың бер нисә мәктәбе катнашты. Морак башкорт гимназиясы майданында узган диктант ядуда укучылар, төрле предмет укытучылары, етәкчеләр, китапханасылар, директор урынбасарлары, ата-әсәләр һәм олы буын вәкилләре үткәсен һынаны. Оештыручылар әйтүенчә, буның иш саралар район кимәлендә тәүге тапкыр узгарылмай. Быелгы акция 4-нчеһе. Біздің Күгәрсен районы башкортлары құрылтайы бұна 4-нче ел рәттән региональ диктантты үткәрүдә әүдем катнаша. Бұна һәр вакыт ул Морак башкорт гимназиясында үтә. Унда төрле һөнәр ияләре сакырыла. Шулай ук етәкчеләр, район советы рәисенең үзе булуы был сарага мәртәбә өстә битендә. Шулай ук мәктәп укучылары катнаша. Мәктәп укучылары дигәндән региональ диктантты үткәрүдә без мәгариф бүлегенә дә тәкъдим иттек. Улар әлеге сәгатьтә әйтергә кирәк, үзләрендә шул диктантты язуды оештырдылар. Башкорт теленең әһәмиятен күтәрү, шулай ук җәмәгатьчелеккә уның проблемаларын yetkерү бүгенге көндә айырылса дип әйтергә кирәк. Инде буның мәртәбәһе зур, чөнки телгә карата үзегездә ишетеп, күреп, белеп торабыз бит инде телгә карата әдрәк ниндидер басым да, ниндидер каршылыктар да осрап тора бит инде. Был диктанттың региональ диктанттың девизы башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә язам. Диктант яду өчен Мәргәм Буракаева әсәреннән өдек алынды. 2055 һүздән торган диктантты тиз арала ядып сыктылар. Әйтергә кирәк, титтәләгән еллар дәвамында парт артында утырмаган кешеләр өчен был көн аерылса истәлекле булды. Улар үзләренең яшьлек елларын, бала сагын искә төшерделәр. Әйтәләр бит инде кем үзенең телен белмәй, бүтән телдә лә белмәй дип, шуңа күрә без һәр вакыт үзебезнең телдә һөйләшеп, укып, аралашып яшәргә тиешбез һәм торырга тиеш түгелме үзебезнең телебездә. Шуңа күрә лә инде мин был мондай диктант язуларны артабанда безнең республикабызда, райондарыбызда таралыр дип уйлайм, һәм калган моны башкортларды, иптәшләремне, коллегаларымны ошондай диктантларда катнашырга сакырам.